Новгородка барган идем не белән. Марс Макаровның оештырган бригадасы куянда, авылдан килдек, укырга кирдем как раз гына. И Марс Макаров килеп, яшь студент кызлар җырчы булып. Аны бетергәч инде шул. Siz oşulmagan çeşkelerinde. 16 yaşın bular, onda tuturganda. Мен әйтәм, кем бинчек ишан барганда, барса байды. Син балакаем, син гынитме, курыкма, мин үзем алып китәм, үзем алып кайтып куям, әнигә кадәр дип әйтәм. Подписываться итеп, бик яхшы кеше, конечно, ул добрый иде инде. Сез аны яхшы беләсез, Хәмзә. Мен беләм, яхшы беләсез. Марс Макаров белән Нәфисә Василова безнең районга килгәннәр булды элек. Яшь вакытларында. Сыдайтыр бул баянда уйнидри, бер номер Фәрида Сафина иде. Җырлыйдыр. Мин дә аның белән дуслаштым, менә мин берсе, һәм тагын бер кемдер Әдип Гаязов бар иде. Беләсеңдер, такой. Юк, белмим. Менә шулай иттереп без Фәридә на курс киттем. Фәрида Сафина? Сарманлыгы. Хәния, әзгенә миңа кара.